Чистай шәһәреннән килделәр авыл кызлары, каршы алабыз. Сәлам кызлар. Сәлем. Бу уеннан нәрсә көтәсез? Яңа хисләр, яңа дуслар, җиңү көтәбез. Бик матур иттереп татарча сөйләшергә өйрәнгәнсез кызлар. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Чистай шәһәренең яшьләр үзәгенә һәм мәктәп директоры Анна Юрьевнага рәхмәт әйтәбез. Бик зур рәхмәт, рәхмәт сезгә. Әйдәгез, йөгерәбез. Киттек. Авыл кызлары продакшн тәкъдим итә. Шәй янына берәр тәмле әйбер булса, яхшы булыр иде. Ну ярар инде. Ә син миңгерәү акчага кед алдың. Васька тәмле әйберләр эзләргә китте. Чистайда кондитер фабрикасы бар иде. Чистайда икмәк заводы бар иде. Чистайда бөтен заводлар ябылды, тик яшел үзен сөт комбинаты гына эшли. Халал! İstemesiz dostlar, Beşistay'dan avıl kızları. Sizni alda şıpşın tatarlar. Natasha, Vika, hem min, Angela. Biz 4 ay boyu tatar tilini öğrendik. Ничек булдыра алдык, шулай өйрәттек. Менә Наташа сүзле kaldı. Әйе. Чайник яхшы тора. Мин татар егете таптым. Кайдан? Оразада белеш тотып барайдым. Миңа ерде. Да. А я 4 месяца свинину не ем Не өчен? по выходным. Все ради Эйды Шаяр, все ради него ради. Ярар кызлар, ничек ял итегез? Нинди яңалыклар бар? Урманда, алында, чәчәкләр арасында. Нәрсә? Көтү көтем. Ну надоели. Элелек. Мне с вами не интересно, я вас не понимаю. Вика, булды, бассали. Вот что ты сейчас сказал? Вообще ничего не поняла. И вообще, ты чем мной командуешь? Шенки мин лидер. Эйе, лидер. Такси, лидер, да, шли. Мы слышали, у нас жюри новенький. Время посвящения. Ильназ, эйе, эйдегес. Делаешь? У него же жена, ребенок. Әйтем, жилкесі капкан. Ильназ, саңғы тапқыр гитарада қайшыны надагыз? Ол саңғы тапқыр еді. Қаршы алыңыз. Юниорлар арасында армрестлинг бойынша бүтін Россия чемпионы Анжела Ярошова. Сәлем. Хәлләрен ничек? Минем дә әйбәт, рәхмәт. Нәрсә? Кызларга җинәгәнегез булдымы? Я напоминаю, он женат. Демек бар. Сезнең кулыгыз тиреләдеме?
Ярашова. Зачем тебе это надо? У тебя только начинается творческий путь. Ему уже 34. Тогда порви его, Анжела, давай! Ильнас, адресіңіз меня Мина тебе. Врачка керек булар. Захотите уйти, моргните. Тукта. Тукта. Ул жөнелсе, без де жөнелебез. Илназ Сафиуллин жинде! Kille sirlerini yaktırtasım sarı gözlerini Şaşıp şaşıp bir nazlıysam kille Анжела, ты понимаешь, что ты проиграла? Ты никогда не проигрывала. Мин монда жеңілдім, монда жеңерішің. Мы что, новый танец учим, что ли? Я готова? Başlandı. Rəhmət dostlar, sizlə bilin, Avval qızları komandasıydı. Чистая районы ауыл кыздары командасы. Ярый, жюри әгзалары, нинди смайлик куясыз кызларга? Әлбәттә, әлбәттә. Илназ, синең смайлигың иң елмая торган смайлик. Әйдәгез, берничә сүз кызларга. Кем әйтә? Ага, Булат Байрамов, каршы алабыз. Кызлар, молодцы, әфәрин. Молодцы деп әйттем мен сиңа, әфәрин деп әйттем аларга. Син аңламыйсың бит татарча. Үземнең эш кызым үсеп килә. Ничек мин сезгә башка төрле смайлик куйым? Һәр барчагызның үзенең амплуасы бар. Менә шул тоткан дөресәгә алган курсыгызга тугры калыгыз. Яме молодцы, барысы яхшы сезне. Яхшы. Рәхмәт бик зур. По-русски тебе переведут, ладно? Ладнымы? Birinci tapkar kurem Rus kızları tatarşa seyirciler. Bişlik mene smaylık yılmayıp duran smaylık koymuş. Nişek yüreğin işler. Tağım bir tapkar koytarım. Rəhmət. Бик зур рәхмәт, кызлар, әфәрин. Сәхнә артына озатабыз сезне. Рәхмәт бик зур.